Bu yazda da tağın bu yazda da şımır çeşekleri isnedim. Kız yazışı bala bulurga bek ağır. Ol bek boy turmuş bilen yaşadı, hem ol özünün bek yoqda izin kaldırdı, irte kituğu bilen gene faciadır. Lekin bit ol şırda irat bulara yol koymagan kişiler bugün de isen, hem onlar onun icatın köplerge şiip maktılar. Sen ikensin tırmış, isen mi? Benim etiyenim Minzele'den 55. yılda Almet'e koştular. Pışırak, magazinlar az, magazinlardan bir nesne yok. Aşağıda bir iki türlü konserve, sguşenka, ipi de aşiratta durup gına. Delegan kişiye bireler idi, aldı sotu jür. Şener yanında, Çağır Tirensi'nde. Naşundırak, biz bunun bilen yaşadık. Bizim buğum bir iki buğum. Şun bilen şübülenip aşağı kışkılka da jitaydı. Neticede tereze acayip spavın yanında. Кабинет, отдельный кабинет. Залда они işleydi. Anda кухня. Bizning ballar burada tipi. Lekin Tatar hatırına xas bolgança ol yolunu Edip abıga bere. Hem indi şuaqtı yıllardan sыңgına әлі ol өзінің ijatın Hasan Tufanға көрсәтергә батырчылыгы итә. Шуңа күрә ул шешреп алдан чыкмый. Hem indi менә шушы ул радио комитетта да эшләй, ул нефтехникумда укыта, яшьтә белә, hem indi һәр вакыт халык арасында. Шундай бүген менә әдәбиятны пропагандалау дигән сүз бара, халыкка җиткергә дигән, бүген ул күбрәк сүз. Ул вакытта сүз сөйләп тормыйча, халык арасында йөреп менә әдәбиятны пропагандалау эшен алып баралар. Hem indi Саҗидә апа ул уникаль шәхес. Чөнки аңарда бик көчле кеше белән аралашу сәләте, дипломатия. Менә ул бит әле талантлы булырга мөмкин. Безнең бүгенге көндә бик күп талантлы язучыларыбыз, шагыйрьләребез бар. Ләкин бер тапкыр очрашкач, аны үзең күрмичә генә иҗатын оқысаң яхшырак дигән фикердә калырга мөмкин. Менә Саҗидә апаны гомумән кеше буларак кешегә тәэсир итү ягыннан бик күп менә каләм иясе искә аланы шушы ягын кеше буларак. Һәм инде шагыйрь буларак да бүген инде шагыйрә дигән терминны кулланмаска диләр, чөнки ул шагыйрь чыннан да бүген мәсәлән әдәбиятта хатын-кызлар әдәбияты иратлар дип, ул шын шунда гражданлык позициясында иҗат итә торган, аны көчле бер нинди теге җылап агып утыра торган иҗат түгел. Ул шундай җылый башлаган кешене дә күзен сөртеп алга таба барырга этәрә торган иҗат. Саҗидә Сөләйманова социалистик, совет чорындагы шагыйрә бит. Шулай да ул дөньяның кануннарын бик тирәнтен аңлаган ул аны. Без соцреализм дип әйтсәк, нәрсә анда? Анда герой бар, анда шатлык бар, анда киләчәк бар. Саҗидә Сөләйманованың шигырьләрендә бер ята. Дөнья ул оҗмах түгел. Дөньяның каршылыклары бар. Бик куркыныч кануннары бар. Менә ничек яшәргә, ничек кеше булып калырга, ничек хатын-кыз булып калырга, ничек бу дөньяны ничек акларга, ничек яшәргә шатлык белән, менә оптимизм белән ничек яшәргә. Минем өчен Саҗидә Сөләйманова ул бик кешеләрне яраткан кеше. Бүген безнең өчен
менә шундый иҗат кешесе үзе нинди кеше икәнлеге алгы планга чыга. Безгә бүген шәхесләр кирәк. Менә Саҗидә Сөләйманова шундый шәхес булды ул. Ул менә ул кешеләрне яраткан, ул халкны яраткан, тормышны яраткан. Бу өстәлем шунда иде. Ул ямында эшли, утырып секретарь янда. Секретарь менә шулай гына ничектер ясалган иде, нигәдер. Дөрес итмәгән, менә шулай. Атием менә монда күчерде. Менә бу кадаклап, менә шулай күчерде, әнигә ипле булсын өчен. Аның машинкасы Москва, на татар. Менә шулай татар шрифтларына шулай куйдырда идек, частный кустарный мастердан. Менә монда изолента белән, пластир белән язылган кайсы хәрефләре. Бигрәк интектер иде. Кыек, моек менә шулай шрифтлар иде. Бүген бәяләделәр, бәяләмәделәр дип нәрсәдер актару, ул аның мәгънәсе юк. Мәсәлән, бәяләмәделәр дисәм дә, ул үзгәрми. Бәяләгәннәр дисәм дә, ул үзгәрми. Шуңа күрә бүгенге көндә аның үз бәясе бар. Һәм ул аны бер нәрсә дә югалтмый торган. Ул бит әле исән чакта бәяләп, үзеннән соң югалырга мөмкин. Ә менә аны шушы әйтик Тукай премиясына тәкъдим ителгән, алынмый калган. Ләкин бит ул чорда ират булара юл куймаган кешеләр бүгендә исән, һәм алар аның иҗатын күпләргә чиеп мактыйлар. Шуңа күрә, ләкин аларда шул теге вакытта мин ялгышлык эшләгәнмен, аласы калган эштә бардыр ул, ләкин аның өчен әйтергә көч кирәк. Бик тыныч, бик сабыр. Ул ниндидер үзенең әйтәсе, тәнкыйтен әйтәсе килгәндә дә бик итәгатьле. Мин аның ниндидер кызган чагын күргәнем юк. Алар ничектер берсе белән без килгәчтә өйләрендә әкрен генә пышылдап кына сөйләшәләр дә, берсен аңлыйлар да, Әли бабай нәрсәдер йомыш белән чыгып китәр иде, я өстәл әзерләр иде. Без кыенсынабыз, безгә бер нәрсә дә кирәкми дип, менә ниндидер Арушайка уютный шундай бер җылы хисле булып исендә калган. Тормышның ниндидер бер законы бар бит инде, язылган. Синең тәкъдирең, синең язмышың иртә китте. Менә фаҗиганың иртә китте. Балалар аларның берсе бәләкәй генә өйдә иде. Без инде ике малай икән хәзер, берсәң менә читтә әлегә өйдә юк дип, улларын күрсәтәләр иде. Без инде көлшә идек, берсе Саҗидә палашаган, берсе Әли бабай ташаган икән дип көлгәнебезне хәтерлим. Менә нишләтәсең? Ул бик бай тормыш белән яшәде, һәм ул үзенең бик якты эзен калдырды, иртә китү белән генә фаҗигаdır. Шәхес язучы бала булырга бик авыр. Менә бер зур язучы, Татарстан язучы, премия бүләк итү кичәдән соң монда әлбәттә килде дә әйтә. Ну ничек әйбәт, рәхәт булыргамы шәхес улы буласы, рәхәтме? Мин аны негатив яктан аңлыйдым, күрдем күбрәк. Балалар, малайлар, мәктәптәме, урамдамы, менә бармак белән күрсәтәләр. Писатель пошел. Писатель, нашулай. Мине бик ошамайды бу. Мин бит пролетарий балалар арасында үстем. Мин анда хөрмәт итәләр, кемне әйтсә, водитель, шофер, сварщик. Менә шулай, менә шунда нефтяниклар, менә шуларны хөрмәт итәләр. Бу писатель нәрсәдер яза утыра, көн буе утыра.
ялгыз, ятим каба җанын көтә. Утыр әле әнкәй, әрләргә. Син йөрмәсәң өйнең яме бетә. Ширләмәсен әнкәй, ширләмә. Җаны якбашмалык бәйләйләр бәйләгәнеңдә бик хисләтлек, әрләмәсен болай гына утыр балаларның күңелен күтәреп. Колагында яңгырый җырлавыгыз, әткәй белән бергә парлашып, тормыш нинди матур булыр иде, сез дә яши алса, һәр гашыйк. Миңа калса аның иҗаты тулысы белән мәңгелек турында. Ә мәңгелекне дә һәркем аны үзенчә аңлый. Без хәзер күнектек бит. Ак кагазга кара нокта төртеп, менә монда нәрсә күрәсез дип кешегә күрсәтсәң, ул акны күрмиш, шушы караны тасвирлый. Шуның ул менә акны күрә белгән. Миңа калса иҗат шул акны күрә белсәң генә иҗат булып буынга күчә. Караны күрүчеләр ул гомер буе шулай карада калалар, шуны гына күреп. Шуңа күрә мин мәсәлән аның иҗатын Саҗидә апаның шул ак биттәге каратап куелган бер шушындай сүрәт белән чагыштырыр идем. Менә бүгенге әллә нинди хурафатлы, әллә нинди яман ширле заманда менә мин шулай әйтер идем. Саҗидә апаның тормыш исәнмесен укыгыз. Ул аны кай вакытта язган, шуны белегез дип әйтер идем. Менә чакырам, шушы Саҗидә апа иҗатына кагылсын иде. Яшәргә көч бирә. Һәр сүзе, һәр җөмләсе шушы тормыш исәнменә. Шагыйрәдән нәрсә көтәләр? Мәхәббәт турында көтәләр шигырьләр, шулай бит. Мәхәббәт, хисләр турында көтәләр. Саҗидә Сөләймановада нәрсә бар? Хисләр дә бар. Тик алар шундый матур бирелә. Шундый тыйнак кына бирелә. Шундый бийек дәрәҗәдәге хисләр алар. Аннары тормыш рәвешен ул сизеп, тирән, менә аңлап биргән үзенең поэзиясында. Шигъриятендә. Шуның белән без аны ярата, ул чын поэзия, ул үзәктән чыга торган, күңелдән чыга торган. Менә бу йортта Ленин урамы 24-нче йорт, Сталинка. Әниемнең соңгы еллары үтте. Ул моннан китте инде, бүтән дөньяга. Без бу квартираны алдык, ана тегендә язылган 69-нчы елда. Но бик монда уже бәхетен күреп булмады. Но иҗаты аның бик нык иде монда. Бик күп эшләде бу йортта. Но күбрәк авырды. Монда шул интерьер, нашел секретарь, нашел басып тора иде. Өстәл монда орындык. Әнем эшләгән урынна. Соңгы озату истә калган. Без бардык та Әли бабай язусыз эшләре белән тиз генә йөреп кайтам диде. Шуннан Саҗидә апаның күзләренә 5 тиенлек акча куйдылар. Татарлар шулай тиеш бит инде. Анда язучыларның һәрберсенең тормыш иптәшләре килгән иде. Һәркем үзенчә укып, аны Әли бабай кайтып керде дә, килде дә, юк, 5 тиен акча ул бик авыр күзгә куярга. Зинһар өчен 3 тиенлекне табыгыз, ул вакытлар зур иде. 3 тиенлеге дә, 5 тиенлеге дә, менә шуны алдырып, күзенә Саҗидә апаның 3 тиенлек акчалар куйдырды. Бусы аның күзенә җиңелрәк була диде. Менә шул кадәр истә калган. Мәйтәм, ничек ул шулай яратудыр инде дип уйлыйдым. Хөрмәт итү соңгы юлга узатканда да менә шушындай зур кешелекле күрсәтү дип. Туган җиремдә түгел,
Үскән җиремдә түгел, Әлмәт. Әлмәт ник сине якын итте бу күңел. Кулга көрәк алдык без, җил, кояшта яндык без. Әлмәт дигән шәһәргә башлап нигез салдык без. Хезмәт белән зур даны, ерак балкы ютлары, бергә булды шатлыгы, кайгылы минутлары. Шулай үсте баш кала, шунда туды баш бала. Аның тәүге адымы Әлмәт синнән башлана. Тәпи баскан туфрагың жанга якын яшь кала. Гомер озын дисәм раз булармы, сиздерми дә узды дисәмме. Күптә түгел гомер, аз да түгел, аз да